Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. КамАЗ футбол клубы үй матчы кысаларында Түбән Кама нефтехимига белән очрашты. Уен нинди исәп белән тамамланды. Алабугада Спас ярминкәсе якыная, автобуслар ничек йөрәячәк? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 50 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 14 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 5 августка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 24181 очрагы билгеле. Аларның 21427 терелгән, 56-сы узган тәүлектә. Шәһәр советы сессиясында чаллыларның коронавирус инфекциясыннан мәҗбүри вакцинацияга мөнәсәбәте турында да фикер алышынды. Шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева кешеләрне прививка ясарга мәҗбүр итәргә һәм прививка булмау сәбәпле аларны нәрсәдә дә булса чикләргә ярамый дип билгеләп үтте. Шәһәр советы депутаты Татьяна Гурьева утырышта мәҗбүри вакцинацияны шантаж һәм законсызлык дип атады һәм кешеләрне куркытудан туктауны таләп итте. Вакцинация является добровольной. У нас же в городе идет грубое нарушение прав граждан, прав бизнеса, прав руководителей бюджетных учреждений. Граждан активно побуждают и принуждают вакцинироваться. Как под копирку выпускается постановление главного санитарного врача города якобы с заботой о здоровье граждан, в соответствии с которым бизнес, руководители бюджетных учреждений обязываются обеспечить почти повальную вакцинацию работников, учащихся вузов. Гурьеваның тәнкыйтенә Илшат Фардиев җавап бирде. Депутат сүзләренчә, вакцинациядан баш тарткан очракта альтернатива тәкъдим итәргә кирәк, ә ул юк. Шулай ук ул Чаллы хакимиятенең ковидка каршы сәясәтен хуплады. Автокалада күрелә торган чараларны ул адекват дип атады. Вакцинация ясатырга һәм куелган таләпләрне үтәп, масса күләм бәйрәмнәр үткәрергә чакырды. Мы же видим все абсолютно. Как вокруг люди, значит, теряют своих близких людей. Это продолжается, к сожалению. Надо серьезно относиться. Надо призывать людей к вакцинации. Если есть другое, вот у меня нет другого предложения, кроме вакцинации. Вы понимаете, вот обсуждают те, мне кажется, иногда сами не понимают, они в каком мире живут. Шул ук вакытта табиблар искә төшерә, COVID-19-дан прививканы шифаханәләрдә һәм сәүдә үзәкләренең берсендә ясатып була. Лилия Гатина, Русланбек Мухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Финика компаниясы эшчәнлегенең зыян күрүчеләрне Ичке эшләр министрлыгы структураларына гаризалар белән мөрәҗәгать итүләрен сорыйлар. Россия дәүләт хакимияте органнарына әлеге оешмага акча салган гражданнардан күп сонлы мөрәҗәгатләр инде килә. Исегезгә төшерәбез, җанҗаллы Финика пирамидасы корбаннары арасында Мәскәү, Краснодар, Красноярск һәм Приморье яклары, Төмән, Самара, Новосибирск, Чиләбе, Иркутск өлкәләре, шулай ук Татарстан кешеләре дә бар. Исегезгә төшерәбез, Финика компаниясы җитәкчеләренең берсе Кирилл Доронинны Казанда 2 айга кулга алганнар иде. Ул оешкан төркем тарафыннан кылынган яки аеруча зур күләмдә кылынган яки гражданны торак бина хокукыннан мәхрүм иткән мошенниклык мәддәсе буенча җинаять кылуда шикләнә. Сообщаем, что в целях сокращения времени их рассмотрения и исключения излишних пересылок между инстанциями целесообразно обращаться в Главное следственное управление МВД по Республике Татарстан по адресу город Казань, улица Академика Губкина, 50, либо в ближайший по месту жительства орган внутренних дел, либо на официальный интернет-сайт МВД по Республике Татарстан в раздел «Прием обращений». Чаллыда шәһәр советы утырышы узды, анда бюджетның өстәмә керемнәрен бүлү расланды. Аның төп өлеше белем бирү учреждениеларын куркынычсызлык системалары белән җиһазлауга юнәлдереләчәк. Ремонт эшләренә һәм күргәзмә чараларын үткәрүгә 97 миллион сум акча тупланыштырыла. Белем бирү учреждениеләрен куркынычсызлык системалары белән җиһазлауга 220 миллион сумга якын акча юнәлдереләчәк. Мондый карар Казанда булган фаҗига аркасында кабул ителде. Шулай ук шәһәр башлыгы өстәмә керем хисабына мәктәпләрдә инвалид балалар һәм 3 һәм аннан күбрәк бәлик булмаган балалар тәрбияләнүче күп балалы гаиләләрдән булган укучыларны бушлай тукландыру белән тәэмин итәчәкләрен билгеләп үтте. Дополнительные доходы по итогам прошлого экономического года мы направляем на техническую укрепленность наших объектов. Речь идет об элементарных пока вещах: установка забора, контрольно-пропускных пунктов, систему экстренного оповещения в аварийных случаях, которые
безусловно, спасла детей, в казанском случае, на установку камер видеонаблюдения. Социаль объектларны ремонтлауга 12 миллионнан артык күргәзмә чараларын оештыру һәм үткәрүгә, коммуналь автомобиль техникасына капиталь ремонт ясауга 60 миллион сум юнәлдереләчәк. Шәһәргә яңа нефазлар китерү белән бәйле рәвештә депутатларның берсе зур автобусларны карап тоту һәм аларга хезмәт күрсәтү буенча муниципаль предприятияне торгызырга тәкъдим итте. Я считаю необходимым нам восстановить муниципальное предприятие. Можем мы его и в форме акционерного общества. Необходимо создать также ремонтную базу. Частник, какова бы его ни была фамилия, он нацелен на извлечение прибыли любой ценой. Мы должны быть нацелены на качественное обслуживание пассажиров. Шәһәр советы сессиясында республика бюджетынан кергән акчаларда бүленде, бу 310 миллион сум. Көзгә башкарма комитет шәһәрдәшләрне бюджет проекты төзекләндерү кагыйдәләре һәм шәһәр уставы буенча ачык тыңлауларга чакыра. Лилия Газина, Рустам Бекмухаметов, Айдар Мусин, яңалыклар. КамАЗ футбол клубы үй матчы кысаларында Түбән Кама нефтехимига белән очрашты. Уйыны чаллылар файдасына 1-0 исәбе белән тамамланды. Роман Юнушковскийның көчле тапшыруыннан соң нефтехимик капкасына 1-1 тупны КамАЗның ярым сакчысы Евгений Воронин кертә алды. Нефтехимик исәпне нигезләре өчен икенче таймда уенчыларны берничә тапкыр алыштырды. Тик күп санлы һөҗүмнәр нәтиҗәсендә кунаклар КамАЗ капкаларын яулый алмадылар. Нәтиҗәдә Россия Кубогының төркем этабына КамАЗ, Липецның Металлург, шулай ук Велес һәм Кубань командалары чыкты. Киләсе матч 14 августта булачак. Автозаводчылар үз кырында Липец Металлургы белән очрашачак. 6-7-8 августа Алабугада Спас ярминкәсе булам. Шишкин бульвары майданында Россиянең төрле төбәкләреннән килгән осталар халыкка үзләре җитешкергән товарларны тәкъдим итәчәк. Шул уңайдан ярминкә көннәрендә Чаллы автовокзалыннан һәм кире юнәлештә өстәмә 7 рейс оештырылачак. Алабугага зур нефазлар гадәти расписаниедан тыш каралган. Аларның китү вакыты 7 сәгать 40 минутта, 8 сәгать 10 минут, 8 сәгать 40 минут, 9 сәгать 30 минут, 10 сәгать 30 минут, 11 сәгать 10 минут һәм 18 сәгатьтә. Алабугада әлеге рейслар буенча вакый формалаштырыла. Алар якынча 1 сәгатьтән соң кайтачак. Шул ук Алабугага эш расписаниедә гамәлдә өлкәннәр өчен юл бәясе 80 сумны тәшкил итә. Балалар өчен туу турында таныклык тапшырылганда 50% ташлама гамәлдә. Біз искәртіп булсабыз, COVID-19-га каршы вакцинация дәвам итә. Авыртуларсыз иммунитеты булдырга телисез икән, коронавирустан прививка ясатыгыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау бул, ашам мин булыгыз. Популярные инфракрасные керамические обогреватели в Набережных Челнах. Московский проспект 128/9. Теплоэлектроцентр. Скидки и доставка на сайте esk16.ru.